Сәкинә Салахова, Салават Рәхметулла, Бәрән. Абзарда тауык казларга җим сипкән чакта күрдем. Кара сарык бәрәнләгән өйгә йөгереп кердем. Сөенче әнием дидем, абзарга кире барып, бәрәнне алдык. Мә дип, өйгә үк керде сарык. Бәрән үзе дә чым-кара, әнисенә охшаган. Миңа карый да мә дип, үзе китми тупсадан. Мин дә мә димен бәрәнгә, хуш исләп пәшән бирәм. Көндә 3 тапкыр абзардан әнисен алып керәм. Үзем алып керәм, курыкмый кышның да салкыныннан. Аякта сөенче, пима, кара сарык янына.